Жидепулат шәһәрендә көзге Иртыш моңнары фестиваль конкурсының гала концерты узды. Сүз уңайыннан тамаша залында алма төшәргә дә урын юк иде. Ике зур юбилейга багышланган бәйрәм концертында үткән елларның җиңүчеләре һәм Татар сәнгать мәктәбенең иң яхшы чыгарылыш укучылары катнашты. Шулай ук тамашачыларны Татарстан артистлары үз иҗатлары белән сөендерде. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Кичә генә ашкан идек мәктәптә шикелле күренә шулай. Менә бүген 30 ел үтте дә китте. Сезгә бүген зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Сез булмасагыз, сәхнәгә чыгуга да ни өчен монда? Татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгы һәм Иртыш моңнары татар халык җыр һәм бию ансамбленең 35 еллыгы уңаеннан татар мәдәнияте һәм сәнгате үсешенә зур өлеш керткән ватандашларыбыз бүләкләнде. Котлау сүзендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев билгеләп үткәнчә, татарлар бер кайчан да сәнгатьтән читтә калмыйлар. Чөнки татар халкы һәр вакытта да дәүләтле, һәр вакытта да бәхетле, һәр вакытта да горур, һәр вакытта да берләштерү халык булган. Берләштерүче халык булган. Шуңа күрә менә без бу эшне дәвам итәбез. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе бәйрәм кунакларын сәламләп кенә калмады, алар белән бергә иң танылган халык җырларын да башкарды. Аннары бәйрәм концерт дәвам итте. Сәхнәдә үзләренең иҗат юлын башлаган хәзерге укучылар да, шулай ук бөтен дөньяга танылган Татар сәнгать мәктәбенең тамамлаучылар да шактый. Әйтергә кирәк, Татар сәнгать мәктәбе чыгарылыш укучылары бүгенге көндә Татарстанда, Италиядә, Испаниядә, Франциядә, Швециядә, Япониядә, Кытайда Казахстанның күпмилләтле мәдәниятен тәкъдим итәләр. Мәсәлән, Диас Мөсәлимов туган мәктәбен зур юбилей белән котларга турыдан-туры Америкадан килде. В своей школе татарской я желаю только процветания. Она воспитала очень много талантливых музыкантов, композиторов, артистов. И дай Бог, чтобы в будущем выпускники татарской школы также покоряли весь мир, и их знала вся наша планета. Именно Габдулхан Габдулович создал действительно замечательный, сплоченный суперколлектив. И благодаря этому сегодня мы собрались и встретились с нашими выпускниками, уже звездными. Многие из них действительно уже даже мировую известность имеют. Есть чем гордиться. У нас классные результаты в школе. Успехов. Вперед, вперед и вперед. Бу кичтә Татар сәнгать мәктәбе укучысы, хәзерге вакытта Астана шәһәренең Казах милли сәнгать университеты каршындагы сәләтле балалар өчен махсус интернат мәктәбе укучысы Радмир Хайбуллин тынгысыз алкышларга лаек булды. Без төмәннән пышны ансамбль коллективы килдек. Ахунҗаным Абдулхакның шушы зур бәйрәменә бүген без күрсәтәбез Себер татарларының биюен, сәнгать мәктәбен котлыйбыз шушы зур юбилей бәйрәме белән. Без татар-башкирский ансамбль шатлык. Килдек без Экибастуздан. Бик куанып килдек шул бәйрәмгә. Мөхтәрәм кунаклар арасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова. Ул үзе 20 ел элек Көзге Иртыш моңнары фестивалендә катнашучы һәм алып баручы булган. Көзге Иртыш моңнары фестивале үзенең максатына иреште. Чөнки бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татар балаларын дуслаштырды, берләштерде. Еллар уза, ә без һаман бер-беребез белән аралашабыз, дустана мөнәсәбәтләрдә яшибез, бер-беребезнең уңышлары өчен шатланабыз. Мин чын күңелдән шушы юбилей елы белән котлыйм, фестивальнең киләчәге өметле, зур булсын дигән теләктә калам. Әпипә халык җырын виртуоз башкару белән тамашачыларны Көзге Иртыш моңнары 10-нчы фестиваль конкурсының гран-призерлары Дамир Солтанов һәм Руслан Тураев та таң калдырды. Һәм әлбәттә инде Татарстанның атказанган һәм халык артистлары Филүс Кагиров, Зәйнәп һәм Минзафар Билаловларның чыгышлары тамашачылар өчен иң зур бүләк булды. Менә бүген шундай бик матур концерт булып жата. Бик шатбыз, бик куанып килеп карап утырабыз.
Әтиян емне алып келіп, бәрі бала-шағаларымыз белән келіп қарап отырамыз. Рәхмәт инде татарлардан килеп безне күрсәтеп. Мин үзем Башкөл авылыннан, татарлардан рәхмәт килде. Мин ТНБ каналы күп карыйм. Көне буе карыйм инде. Бер концерттан да без калмыйбыз. Үз телебезне әти-әнием өйрәтте, шуны онытмыйбыз. Бәйрәм концерты ахырына якынлашуга карамастан, мәктәптә һәм ансамбльдә тормыш дәвам итә, дип саный Диланур Ахунҗанова. Татар сәнгать мәктәбе алга табада зур планнар белән яши. Шуннан да без телибез тагын да зуррак бина булсын дип, тагын да күбрәк балалар алырга мөмкинчелек булсын дип, яңа төрле уен коралларында уйнау мөмкинчелеге булсын дип. Һәм әлбәттә сыйфатыбызны тагын да артырырга уйлыйбыз һәм шуңа ышанабыз. Барлык теләкләр тормышка ашсын. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казахстан.